Исәнмесез. Үзегез белән таныштырып үтегез әле. Кем буласыз? Шакурова Зөһрә. Укыйм бишенче класста. Бишенче? Бишенче мәктәптә. Мәктәптә. Ага. Менә Зөһрә безнең бүген шигырь бәйрәменә килгән. Син, Зөһрә, Габдулла Тукайның нинди шигырьләрен беләсең? Су анасы, Шүрәле, Хәлим белән Кәҗә. Әйе. Ә, менә син ничек уйлыйсың, Габдулла Тукай, әгәр дә безнең заманга килеп чыкса, ул нәрсә дип әйтер иде икән безгә? Ул әйтте, рәхмәт, что укыдыгыз безнең шигырьләрне. Рәхмәт сезгә, что онытмыйсыз. Онытмыйсыз безне. Әйтте бер рәхмәт, и вот это вот все, что было, он сказал. Бик зур рәхмәт, яме?